6 ноябрь җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Бу көннәрдә үзләренең бәйрәмнәрен каршылаучы, гаиләләренең истәлекле датларын билгеләп үтүчеләрнең һәммәсендә ихластан котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән бәхетле булып яшәргә язсын сезгә дибез. Безгә бүген бер котлау хаты килеп иреште. Әйдәгез, андагы матур теләкләрне ияләренә бергәләп җиткерик әле. Уют авылында яшәүче әниебез Ваҗиһа белән әтиебез Җәмил Нурмиевларның гаилә корып яши башлауларына 60 ел. Кадерле әниебез, яраткан кадерле әтиебез, бәйрәмегез белән котлап, әткәй-әнкәй сезгә дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, бар канатлар булып яшәгез. Иртәгесен сызылып аткан таңнар олы шатлык булып килсеннәр. Килер көннәрегез тигезлектә бәхет белән имин үтсеннәр. Кадерлеләрбез, сезне чын күңелдән гаилә бәйрәмегез белән котлыйбыз. Гади сез кешелекле, юмарт һәм изге күңелле. Безне сөендереп, киңәшләрегезне биреп, Ходай биргән гомерегезне күңел тынычлыгы белән яшәргә язсын дибез. Ходай сезне сәламәтлектән айырмасын. Олыгаям дип һич тә кайгырмагыз. Өлкәннәрдә акыл, сабырлык, киңәш, ярдәм кирәк чаклар була. Әле дә сез бар әле үрнәк алырлык. Безгә канат, олы терәк булып, яшәгез сезгел шатлыкта, сәламәтлек, ак бәхетләр генә юлдаш булсын сезгә тормышта. Сез булганга без бик бәхетле. Сезнең белән якты көнебез, безнең белән сез дә бәхетледер. Сезгә озын-озак гомер телибез. Мәңге шулай безнең тәрәзләрдә балкып торса иде утыбыз, һәр чак безне каршы алса иде әти-әни туган йортыбыз. Кадерле әниебез, кадерле әтиебез, сәламәтлекнең ныгы, гомернең озыны, шатлыкларның гел улысы насыйп булса иде сезгә. Һәр туган таңга сөенеп яшәгез. Сез бик күпләргә үрнәк булырлык, якты гомер юлы үтәсез. Гомер юлыгызны ахыргача гел янәшә атлап, тигезлектә бер-берегезгә терәк булып, авырлыклар килсә бергә җиңеп, куанычларны бергә уртаклашып үтсәгез иде ул юлларны. Безнең игелекләрне күреп, онык-оныкчыклар сөеп, сәламәт булып, тыныч гомер кичерергә Ходай насыйп итсә иде. Иң изге теләкләр белән кызларыгыз, кияүләрегез, онык-оныкчыкларыгыз бу теләкләргә сеңлегез Кифая да кушыла дип тәмамланды котлау хаты. Уют авылында яшәүче Ваҗиһа һәм Җәмил Нурмиевларны гаилә коруларына 60 ел тулу белән без дә ихластан котлыйбыз. Сезгә бәхетле, тигез картлык телибез. Балаларыгызны сөендереп, бәхетле булып, төп йортның утларын сүндермичә, матур итеп яшәгез әле. Сәламәтлек телибез үзегезгә. Эй гомерем, нишләвең бу? Күзләр кышлар, мизгелләр кебек кенә, узалар да китәләр шул, ияреп бер-берсенә. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Өлгерделәр алмаларым, коела салкын җиргә, тотып аласылар килә, иртәрәк дия. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга,
şeşekler koyarada eğlendiler alamağa. Alfred Gençevetip Alşayski, Tataristan'ın ot kızığın artisti. Yaş yigitimiz, talantlı yaklaşımız İlfat Çayıkov, Marat Çayıkotdinov, Arsen Karimov. Tegereşken almalarga Kübelekte kar yava Eyganirim nişleven bu Aşıgasın paylarga Eligine kirgen idik Şav şeşekli yazlarga Şul şeşekler koyarada Eğlendiler almağa Eligine kirgen idim Şav şeşekli yazlarga Şul şeşekler koyarada Eğlendiler alamağa Şul şeşekler koyarada Eğlendiler alamağa. Жырлы бүләк тапшыруының бүгінгі шығарылышын шошы орында түгәллейбіз. Біз сізден де келер күннәрдә якыннарыгызның бәйрәм шатлыкларын уртаклашкан матур эчтәлекле жылы хатлар көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Сау булыгыз.